Узган елда аерылышкан парларның күбесе бергә 10 елда яшәмәгән. Яшьләр гаилә корырга һәм бала табырга ашыкмый. Ни өчен гаилә институты үзенең кыйммәтләрен югалта? Эфирда таяну нуктасы тапшыру, студияда Венера Итова. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр ашада җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне. Татарстан Республикасы ЗАГС идарәсенең еллык нәтиҗәләре утырышында алда әйтелгән гаилә институты проблемалары күтәрелде. Ни өчен гаиләнең кадеры ни өчен кими бара дип исәплисез? Барыгызга да сорау. Халыкны бетерәсен килсә, аның әхлагын бетерде бит кенә башта. Яңа калса, әхлак безнең икенче планга кала башлар шикелле. Мин белән килешүләрме, юкмы? Дин әлбәттә бездә аңлашыла, ләкин әхлак ул кешене тота торган, ниндидер бер кысада тота торган нәрсә ул. Кеше нәрсә әйтер, әти-әни нәрсә әйтер, менә бу әйбер югала икән кешедә, әйме? Миңа яшьләрнең әйтер шундый сүз бар инде, пофиг дигән сүз, әйме? То есть миңа бер нәрсә бер кемгә карамыйм мин, миңа нәрсәсең? Миңа үземә шулай рәхәт, үземә генә яшәргә рәхәт, аерылырга рәхәт, терем тегендә барам, фәлән яшәп, кеше белән яшим, миңа калса шул әхлак. Ничек телим, шулай яшим. Менә шул, бер җаваплык юк, беркем алдында җаваплык юк. Менә моннан 30-40 еллар элек булган гаиләләрне күз алдына китереп карагыз. Әтисе, әнисе, кимендә 3 баласы, авылларда 5-6 бала, плюс әби һәм бабай. Менә монда 3 буын, әйме. Әлбәттә кеше тәрбияләнә. Шын мөселман, шын милли кеше шәхес тәрбияләнә мондый гаиләләрдә. Хәзер бөтенләй икенче заман китте. Һәр кеше үзенә, үз кабыгына бикләнеп калды. Әти, әни, әле ул булса, икесе бергә, әйме, гаиләләр. Тулы булмаган гаиләләр бик кызганыч, һаман кими арта бара. Әлбәттә, мондый гаиләләрдә шәхес тәрбияләү, бала тәрбияләү авырлаша. Һәм иң аянышы шул, кирәк микән ул гаилә дип тә уйлыйлар бит хәзер яшьләр. Бу күфер фикер. Элек андый нәрсә юк иде. Элек андый нәрсәнең ни өчен булмаганлыгы турында да уйланып карыйк әле без. Элек андый нәрсә юк иде. Шуның аркасында әлегдә булса яхшы яшәсәк тә, начар яшәсәк тә, элек иртәнге көнгә ышаныч бар иде. Яшьләрнең бүгенге көндә менә сез әйткән сәбәпләрнең барысы да бар, әлбәттә. Аларны яшьләрнең бер өлеше, әхлакы түбән булган аркасында өйләнү турында уйламаса, икенче өлеше традицион үзенең нигезләрен югалткан аркасында уйламыйдыр. Әгәр шундый яшьләр, алар куркып калалар. Алар тормышка җитдирәк карыйлар. Һәм алар куркып калалар. Аларның куркулары бик нигезсез түгел, әлбәттә. Чөнки һәрберсенә теләгән урынына барып, уку йортларын бетергәннән соң эшләү урыны булса, ул урында тиешле дәрәҗәдә хезмәт хакы биреп, аның тиз генә арада булмаса да, бераз вакыттан соң торак мәйданы алу турындагы ышанычы булса, ул әлбәттә гаилә құру мәсьәләсенә башкачарак карар иде. Әкиз биде ханым тагын бер ягы да бар бит аның. Аның өйләнгәндә үк яки өйләнмәсә дә, Казанга килгәндә аның үзенең фатиры булган кешеләр бар. Үзенең перспективасы күренеп тора. Бу эштән соң тегешкә бара, ләкин өйләнү турында уйлап та карамый, аңа кирәк санамый. Чөнки аның фатиры бар, яши бүген рәхәтләнеп коммунизмда яшәгән шикелле яши. Без бит яңадан нолдан башладык бит әйберне. Бәлкем киресенчә бик авырлык белән җыелган әйбернең аның кадере. Мин дә шулай дип аңлакчым калам. Чөнки авырлык белән табылган әйбернең кадере зуррак түгел микән аның? Бергәләп. Менә мин сезнең фикерне хуплыйм, әйме, үземнең гаилә тормышыннан. Ничектер йөрдек, әлбәттә яратыштык, әйме, алдагысын уйламыйча өйләнешеп куйдык, һәм өмет бар иде. Без Казанга килдек, бернинди квартирада юк, әмма без ышанычыбыз бар иде безнең, әйме, киләчәктә булыр 1 ел, 2 ел, 3 ел, 4 ел, әмма эшләгән җирдән бит бушка фатир бирәләр иде инде. Менә шул тотты кешене күбесен. Ышаныч киләчәккә. Якты киләчәккә ышаныч. Шулай бит. Аннан соң күпме вакыт узды, менә сез әйткән шул көннән соң очраштык, өйләнештек. Бераз күбрәк, әлбәттә, ләкин барыбер бит төшеп калмадык. 10 ел эчендә 10 ел аерылышмадык да. Менә бит. Җәмгыятьтә вазгыять үзгәрде. Мин Сез килешәсезме әлеге фикер? Мин килешәм, яшелгә бастым шуңа күрә. Килешәм, минем әйтелгән барсы белән дә килешәм. Минемчә мәсьәләнең тирәнрәк ята. Менә институт буларак гаилә, әйбәт. Ул ниндидер кешелек дөньясының бер этабында ул бик кирәк булган.
Менә кешеләр шундый традицион яшәү рәвешендә. Бүген ул инде теге урысча әйткәндә идеал размыты, күп әйберләрнең бәһаләре үзгәрде, бит күп әйбергә караш үзгәрде, гомумән дөнья үзе үзгәрде, бит кымсагат шикелле борылды да куйды. Шулай булгач кешенең бүтән кешелек җәмгыять анда адам баласында бүтән таләпләр тора. Шулай булгач ул әлбәттә рәхәткә дә тиңде шул вакытта, үзеңә дә яшәргә өйрәнде, ниндидер кыенлыклар да кимеде. Гаилә кирәк түгел дисезме сез? Юк, мин кирәк алай дип әйтмим. Без бит монда кирәк түгелдән түгел. Монда факт, бар факт бит. Бөтен нәрсә эчә бердән тора бит. Бар идеал, ничек булырга тиеш, бар норма һәм бар реальность. Менә бүгенге реальность ул шушындый сез китергән статистика нигезләнгән. Идеалга килгәндә әлбәттә гаилә булырга тиеш, анда 4 бала булырга тиеш, әлбәттә менә шундый ышаныч булырга тиеш. Менә Наил ападан сорыйсы килә, әлеге фикерне чыннан да сез яшьләр белән күп эшлисез, сезгә булай килүче менә кешеләр арасында, әгәр шу статистика буенча әйтсәк, 3 кешегә бүлеп, биме, идеал, норма һәм реаль тормыш. Менә никадәре аннан ерак яшьләр. Менә хәзер әйтеп китәм, без биредә искә алдык элеккеге замананы, элеккеге чорны. Элеккеге чорда бит әти-әниләр кияүне яки киленне үзләре сайлаган. Ул сайлаганда аның гаиләсен белгән, тәртип, тәүфикны белгән, аларның хылыкларын белгәннәр. Менә шулай булгач, ул кыз бала яки егет өйләнсә яки кияүгә чыкса, ул белә яшәргә кирәклеген. Әти-әни кушты икән, алар сайлады икән, бу хак. Шулай булырга тиеш. Гаиләдә ул җаваплылык дәресен әйткәндә. Ул Аллаһ Субханаху ва Тааля каршында һәм кардәшләре, якыннары һәм барча халык арасында ул җаваплылыкны үз өстенә алу. Менә шушы җаваплылыктан еракка китүебездер инде хәзер. Чөнки әти-әни бүгенге заманда баланы тәрбияли, менә сиңа тиешләр дип. Кыз балага ирең тиеш, инде киресенчә дә шулай тиеш. Үзенең бернинди тиешлеге юк, аңа гына тиеш. Менә гаилә кырганда ул бик комачаулы. Чөнки һәрбер кыз бала килсә дә әйтсә, мәсәлән, мин иремне бәхетле итәргә телим. Без ул әйтек җөмләне, ул фикерне ишетәбезме соң? Ул бит кияүгә чыкканда һәр вакыт әйтә, миңа тиеш ди. Ул миңа бирегә тиеш, миңа эшләргә тиеш, һәм миңа һәрбер нәрсә миңадан башлана. Шуңа күрә бу мәсьәләдә менә шушы тәрбиягә дә әзрәк көч салырга кирәк. Балаларны тәрбияләгәндә бирсәң күбрәк бәлки хәерлерәктер. Безне караучы тамашачылар да шул кадәр дөрес, чыннан да борынгы заманлар һәм элек ничек булган, хәзер ничек. Менә кайберәүләр хәтта Зөһрә нутык укыйлар дип яңадан шулай дип тә карарга мөмкиннәр. Ни дәрәҗәдә менә бүгенге реаль тормыш шушы безнең әтәниләр карашыннан аерыла дип исәпләйсең? Әлбәттә, мин традицион гаиләдә үстем. Әлбәттә, минем әти-әнием дә булды. Без 3 бала идек. Бар да әйбәт. Ләкин кияүгә чыгасың, аерылам дип чыкмыйсың бит. Аерылып чыкмыйсың, матур яшисең. Бер заман берәүең үзеннән сала башлый, ничек дип әйтим инде, менә ир. Син аның белән бергә җигелеп эшлисең. Ул да эшли, син дә эшлисең. Син өйгә кайтасың, син өеңдә дәвам итәсең эшләргә. Өеңне җыештырасың, ашарга пешерәсең, саба җуасың, әйме? Ирең ул вакытта нәрсә эшли? Ул ял итә. Ул бит арган. Хатын-кыз армаган. Әле аның өстенә балалар булса, катастрофа. Шуңа күрә хатын-кыз 1 ел түзә, 2 ел түзә, 3 ел түзә. Аерыла. Менә мин аерылган кеше. Минем балам әлбәттә аерылган 2 иремнән дә түгел. Һәм мин дөресен әйткәндә моңа шатмын. Нишләп? Чөнки минем янымда, минем өстемдәге миннән нәрсәдер таләп итеп ятучы ирем юк. Мин тиеш үземнең балама гына. Мин әлбәттә ничек телим, ничек миңа рәхәт, мин шулай яшим, ләкин мин беләм, әхлак нормаларын да беләм, ир белән торырга кирәк икәнен дә беләм, ялгыз хатын булырга да начар икәнен беләм, онсын да беләм. Ләкин хәзерге вакытта миңа менә шулай бер үземә балам белән яшәү рәхәтрәк, җиңелрәк. Әйе, мин дөресен генә әйткәндә кунак никахын күбрәк кулай күрәм. Нигә? Чөнки ул вакытта ир белән хатын-кыз теге менә
бытовуха дигән әйбер бар. Аңа бәрелмиләр, ул үз тормышы белән яши, син үз тормышың белән яшисез, бер-береңне яратышып, смс-калар язып, көндә бер-береңне сагынып, атнага бер-ике тапкыр күрешеп, романтика. Бер-береңә бернинди дә авырлык китермисең, бары тик рәхәтлек кенә. Эшкә килгән кунак шикелле. Кунак никахы дигән сүзгә тукталып үтик әле. Менә никах дип сөйләшкән вакытта никах, монда никах инде рәсми рәвештә никахка керү турында сүз бар. Монда брак, это брак только в том случае брак инде, если это зарегистрировано в органах ЗАГСа. Рәсми рәвештә теркәлгән. Әгәр дә рәсми рәвештә теркәлеп, ир белән хатын үзләренә уңай күрәләр икән инде, бер-берсенә кунакка йөрүне мәйлең, яшәгез шундый формада. Әгәр дә инде сез рәсми рәвештә теркәлмәнсез икән, ул вакытта сез гаилә түгел, никах түгел, ул бары тик никах кытып, менә бит никах кем дип әйтәләр андыйларны? Юк, никах укытып бит, күп кенә бит мөселман гаиләләре никах кыталар да ЗАГСка бармыйлар. Юк, менә без туктале, икенче, сезнең кунак никахыгыз турында сөйләшәбез. Кунак никахын бит шулай ук никах ясатасың, просто менә ирең күп кенә ирләргә 4 хатын ярыймы? Ул бит һәрберсе белән дә һәр көн тормый. Берсендә бер көнне тора, берсендә бер көн. Кунак гаиләсе булыр. 4нче булып мәңге бар бит. Мөхтәрәм кунаклар, әйдәгез әле менә шушы мизгелдә чыннан да беренчедән Зөһрәгә рәхмәт әйтәсе килә, чөнки ачыктан-ачык килеп безнең алай сөйләшүче кешеләр күп түгел, ә шулай яшәүчеләр, шулай уйлаучылар байтак. Һәм моның өчен аерым рәхмәт. Безнең хәтта студиябыз кунаклар да шок хәлендә калды. Сөйләшүебезне дәвам иттербез рекламадан соң, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан без бик кызыклы бер нуктада тукталдык. Наилә апа үзе дә шок хәлендә калды. Хәтта икенче яктан карасаң, Наилә апа бу бит чын барлык. Без менә бик дөрес сүзләр сөйләдек башта. Шулай бит традицион. Без барыбыз да традицион гаиләләрдә үсәбез. Без хыялланабыз, әкиятләр укып үсәбез. Шулай бит. Анда ахырда ничек бит һәм алар озак рәхәт яшәгәннәр. Ничек яшәгәннәр бер кеше дә аны белми. Шулай бит. Менә сез ничек дип әйтерсез? Бу бит реаль тормыш. Күп очрыймы мондай кешеләр? Менә бу кунак никах турында мин ишеттем. Беләсезме кемнәрдән? Пенсионерлардан. Пенсиягә чыккан кешеләрдән. Чөнки аларның балалары үскән, фатирлары үзләренеке, һәм аларга язылышып яшәүнең бер нинди дә кирәге юк. Нидән? Алар ахирәткә күчеп китсәләр, аларның фатирлары һәм башка яшәгән әйберләре балаларына кала. Әмма ләкин яшь хатын кызлар өчен бу бик зур сынау. Нидән? Ул бала туачак. Бала тугач, әти кайда кемдә кунакта дип сораса, җавап бирергә бик авыр булыр. Шуңа күрә бездә татарлардан Аллага шөкер дип әйтәм, шундый күркәм гырыф-гадәт бар. Һәр берсе килеп әйтә, минем бит кияүгә чыгасым киләде. Минем туйлар үткәрәсем килә һәм мин иремә хатын буласым килә дип, шундый хыял белән килгән кызлар өчен мин горурланам. Чөнки бу иркенлек. Мин уйлыйм, бөтен кеше дә ул стадияны узган, шулай бит Зөһрә. Бездә уздыр. Мында әйтеп, аларның саны кими. Беләсез нәрсә? Мин аңлыйм традицион ислам. Исламның аның үзенең кануннары, анда кирдең, анда вход рубль, выход 2. Мин шулай дип теге. Син анда 4 хатын, шулай 4 хатын икән, анда хатыннар буйсынып яшиләр. Но бит монда адәм балы бүгенге җәмгыять бирде икән бит. Бөтенез безнең теге барыбызның да шулай ниләре бер тигез. Бит юридик статуслары әйтик безнең җәмгыятьтә. Шулай булгач аның үзенчә яшисе килә. Аны беркем туя алмый. Көннән-көн артаңа карап бүтәннәр яши башлый. Әгәр ул әйтеп, миңа комфортно. Аннан соң мин туктатыйм әле, гафу итегез, әлбәттә. Әйбәт хукуклары бар, ничек телиләр шулай яшәсеннәр. Әгәр дә бу кешеләр баштан алып ахырга шул юл белән барып чыгалар икән, мәйлең ул булсын аларга. Ләкин менә шул ук кешеләр кунак никахында йөргән, мәчеттә никах укытып, мулла чакырып никах укытучылар, алар бераз вакыттан соң суд юлында йөри башлыйлар әле. Чөнки ул суд юлында йөри башлыйлар. Ул бит кеше булгачтан ул тырпайып торган бер нигенә булып яши алмый. Аңа ниндидер милек кирәк була яши башлаганнан соң. Ниндидер милкәт кирәк була. Син бер нәрсә көтәсең. Алар аны ала башлыйлар. Мин бит көтмим. Минем бөтен нәрсәм бар. Мин әлхәмдүлиллә бирнәле хатын. Шуңа күрә альфонслар бирнәле хатыннар сезнең бардыр әлбәттә. Сездә яшәргә хукук кылыгыз бар. Сездә лаеклы яшәргә, сездә хөрмәткә лаеклы. Ләкин
Хатын кызларның бүгенге көндә семья коралмаган, гаилә коралмаган теге яки бу сәбәп белән, яки гаилә таркалганнан соң калган хатын кызларның күбесенең халәте сезнең шикелле мин Аллага шөкер минем бөтен әйберем бар дип тора торган түгел. Әле аның законлы никахта торганы да бераз торганнан соң исе китә. Аларның бергә ире белә туплаган гомуми милекләренең башка кешеләр исеменә язылып калганлыгы турында. Законлы никахның минусы менә бу. Балаларны бүлешә башлыйлар, милекне бүлешә башлыйлар. Официальный юк, синеке синдә, минеке миндә. Юк, ялгышасыз. Монда мен тирәнрәк тагы бер әйбер ята, шундый бер катлам бар тирәнрәк, минемчә шулай. Менә без совет кешеләре, монда күпчелек. Без бер илдә туды, икенче илдә яшибез. Evet, ilde yaşaganda anda bari şunu kanunlar. Şimdi eğer de değilsen, böyle etsen de bizim de bir anda parti nite karar çıkara, nedir iptaşlar sudu bulan neler bulan. Nedir bu simya gayle yaşayıksın saklav, tradisyon simya gayle yaşayıksın saklav usulları var idi. Evet, onun işte bu aratırsa çünkü biz gayteler buna bu şu neden yaşayıkından başlayan bir, o devlet güleminde o bir nık şunda bir kelez bular şunda devlet diyen evet, Sovetler sayısı devlet. Bugünkü şunda bir görünüş var hemen. Bugünkü devlet bizim devlet niktir. Şuşu tradisyon gayle buluğa büyük yapışıp yatmıyor. Şolay bağlar bulsun, aşkın bir yol. Münəti olsa isen bağlar bulsun. Elbette sallatlar kirek bulgan. Elbette nedir? Soğuşlar ümit edilgendir kirek. Tuğzar bala. Evet 38. yılda çıkan abortlara karşı ukaz var. Evet yani Vysotskiy yazılı bit. Şuna göre yaramayı bala tabırga hükümetke kirajına kirek bulan kişi kirek bulan. Bugün kişi kirek mi? Tabırga kirek diler. Yok tabırga kirek diler de yaşargen işi kirek. Mene bala tabırga degenden sıraştırma neticeleri boyunca 54% reproduktiv yaştagi xotin qizlar kelesi 3 yıl içinde bola alıp qaytırga planlaştırmay. Былтыр туган балаларның 42% ikinci bala, 19% üçüncü balalar. Birinci bala alıp qaytuvchilar 5 yıl элек 45% bulsa, hazır 39%dan artmay. Hem bu şu kollegiya neticelerinde aytildi, hem aytib ketirge kerek 2018 yılda zakonla nikah huquqtırga tilövchilar sani soңғы 14 yıl içinde ең azı 24,865 җәмгыять ячейкасы барлыкка килгән һәм бу узган ел белән чагыштырганда 7,8%-ка кимрәк. Инер, кеше нишләп балап кайтса, миңа булай да рәхәт, шул рәхәт белән тагын бала белән бүлешергәме, ир белән бүлешергәме, тагын кем белән? Менә кеше шул рәхәт кәши дия алмый. Әгәр чынлыкта алсак. Рәхәт дип бүлесез, сез рәхәттәнме? Ничек рәхәт булмасын инде? Мәсәлән, синең фатирың бар, синең 30 яшькә 20 яшькә кадәр аның бөтен әйберләр, атрибутлар бар, аның хәтта эштә продвижениесе бар. Бөтен әйберләр, уларның белән бүлешәсе кем бер кемгә дә. Ул менә мин эгоизм ул бик көчле. Менә без башлаганда ишек булды соң. Без башлаганда димәм, бүген яшьләр, бүген дә башлыйлар бүген кешеләр. Ләкин аларның үзләренә күрә бер максатлар бар. Менә без фәлән елдан квартира алабыз, фатирлар алалар, бүген дә социаль ипотека буенча 3 елда түгел әлбәттә, 13 елда, 15 елда булган мөмкин. Ләкин андый максат куеп яшәүчеләр бар. Минем кызым шундый мәсәлән, алар яшиләр шулай иттереп, мин әйтмим бит мәсәлән шулай иттереп, ничек телим шулай яшибез. Ләкин моның төбендә иләнгәндә әтиләр ягы фатир бирә, әниләр ягы машина бирә. Ну әлбәттә бүлешү башта тора инде ул бүлешү. Менә киткәндә кайсыбыз нәрсә алар икән дип. Шуны яңадан үзең булдырсаң, бүлешмисең. Я калдырып сау китәсең. Бер видеосына карабыз, гынар дәвам иттербез. Хәзерге яшьләр гаилә булып торуның нинди зур җаваплылык икәнендә, нинди рәхәт икәнендә, нинди кирәк икәнендә аңлап бетерә алмыйлар. 10 елга кадәр бер-берсен яратабыз дип беләнешәләр дә авырлык килүгә ayrılışalar. Bu Tatar gailesine gene kakılmay. Bu başka millet gailelerine de kakıla. Şunlarga göre gençler bilen işlev o ideal gaileden başlanırga deyiş. Etiyeni, balalarını gaile kıruğa, gailede yaşayıvge, ağırlıklarga karşı turuda terbiyeye alıp barıga deyiş. Hazır kızlarını niçik terbiyeliler? 2 diplomum var. İşlersin de aşarsın deyip. Hatın kız gaile kirek. Hatın kızga matur gaile, dayanırlık irat kirek. İratlarını da alarını gaile başlığı itip terbiyelemiler. Alar niçiktir mine eniler malayıma mümkünsün ol. Tatarda andı söz yok. Rus sözü olma mümkünsün ol. Mine bizden Tatar halkı ol gömür-gömürge. Tatar iratları zotlı, ziyalı bulganlar. Naila apa kilişesizmi? Kirek dip kilelermi? Nindi illüziyalardan qutulurga kirek dip esepleysіз sizge kilgen yaşlarga? Бүгінгі күнде мен шундай статистиканы кетіре алам. Әлбәттә безнең хатын-кызлар көчле була бара. Иратлар әзрәк, зәгыйфәрәк була. Нишләптер менә әти-әниде
вакыт безгә килгәч әйтәләр, менә әгәр дә Аллаһ Субхана ва Тааля бирсә иде яңадан тормышны, яңадан башлап җибәрергә, без кызыбызны икешәр диплом алыр өчен бер дә чаптырмас идек ди. Инде вакыты җитеп, 20 яшь тирәсендә кияүгә бирер идек дип, менә шундый үкенеч белән. Нидән? Бездә дөрестән дә шундый таләп була. Син укы, гыйлем ал, фатир ал, машинаң булсын. Инде барысы да булгач, ул кыз балага 30-35 яшь. Ул инде әлбәттә кияү сайлый, ул өйләнмәгән дә булсын, баласы да булмасын. Инде аның да фатиры да, машинасы да булсын. Ул җегет өйләнгән була. Өйләнсә дә аерылып, аның балалары бар бит инде. Бу кияүгә чыкмаган кыз андыйны сайларга теләми. Менә проблема. Ул кызларны ничек кияүгә бирергә, әле без дә оптырыйбыз. Бу чыннан да хатын-кызлар ягын әйтегез, ир-атларныкында тасвирлап китсәгез. Ир-атларның менә шундый аларның мәсьәлә. Алар 2 диплом алырга тырышмыйлармы? Аларның да була үз эшләре, әмма ләкин алар менә яшьләре арткан сайын, алар телиләр хатын-кызның буйсынганын. Менә хатын-кыз мине тыңларга тиеш, мин өйдә хуҗа булырга тиеш, әмма ләкин хатын-кыз да көчле. Алар менә юл куймыйлар. Икебез дә бер тигез булабыз дип Европа схемасын кертергә тырышалар. Европадагы яшьләр, хатын-кызлар, ир-атлар шулай яшиләр. Никах кирәк түгел, гаилә кирәк түгел, үзең өчен яшә. Пси балалары, этләр үстереп, менә шулай рәхәтне, үзләренә ләззәтне табып, анда ничек кенә теркәләләр, аларга теркәлгән очракта, аларга салымнар буенча ташламалар һәм башкасы дәүләт башка индер системалар уйлап тапкан, ничектер кешеләрне кызыксындыруга. Зөбәйдә апа, менә шуннан да сөйләшә башладык бүген. Безнең законлы никах белән тору, никахсыз тору, никах белән генә тору, кунак никахы, гаилә институты шуарланды түгелме? Менә бәлкем гаилә институты түгел, булар барысы да читтән кергән ниндидер бер рәвешләр генә Венера. Аның институт дип әйтсәк, без ул әйберләрне институт дип санасак, ул бик зурдан булыр, аларны зурдан бәяләү булыр. Алар юк, бүгенге көндә без беләбез, гаилә кодексы буенча рәсми никах кына никах, ул гына гаиләне тәшкил итә һәм ул гына җәмгыятьнең ячейкасы булалар, шул сүзне сөйләштек әле без, әйме? Һәм ул гына юнәтелергә мөмкин традицион нормаль гаилә мөмкинлекләрен ике яктан да тормышка ашыруга шартлар тудыруга. Рәсми никах нәрсә бирә, бәлкем рәсми никах беренчедән бирә ул балаларының законлы туын. Суд аркылы, ДНКлар аркылы балаларыңны барлап бирмисең, атасын кем икәнен әйтеп. Икенчедән ул бирә милекнең определенный булганын, милекнең һәркемнең гомуми милек икәнен, ул милекнең урталай бүленәчәген. Хатынмы, ирме, эшлиме, эшләмиме, аны баштан ук беленә, шулай ук. Аннан соң өченчедән ул бөтен рәсми оешмаларда да мөрәҗәгать иткән вакытта башкача инде, башкача. Кем берәүгә дә беркем кымачауламый, рәсми никахка кергәнсез икән, мулла никах укый икән, аннан бернинди зыян юк бит. Укысын мулла никахны. Мин нәрсә әйтәм, без бүген көндә ни өчен югалтабыз гаиләнең кыйммәтен? Бүген көндә чынлап та Европа карау бар. Бүген көндә ирләр белән ирләр туру бар. Ул чит илләрдә ул аларны рәсми никахка кертү мөмкинлеге бар. Алар барысы да безгә керә, интернет аша керә, башка чит илләргә йөриләр, бернинди юк. Шуңа күрә гаиләнең кыйммәте бетүнең бер шарты, бер сәбәпчесе бу. Мөхтәрәм кунаклар, тапшырубыз кысаларында әле без проблемның тагын күп катлы булуын гына күрдек. Нинди чишү юллары барсың? Моның турында сөйләшүебезне һичшиксез дәвам иттербез инде башка тапшыруда. Бүгенгә сау буллашабыз. Исән-имин булыгыз.